Исәнме, кадерле дустым? Син безнең белән очрашуны түземсезләнеп көткәнсеңдер дип уйлыйм. Шуңа күрә тизрәк карандашлар белән альбомыңны ал. Бүген безнең кагаз битендә Татарстан Республикасының символы булган чәчәк барлыкка киләчәк. Менә кара, мин аны ясый башладым инде, һәм аның янында кара фломастер белән сызам да. Нәрсә бу? Әлбәттә таҗлар. Бу нинди чәчәк дисеңме? Әлбәттә, лалә чәчәге. Ул яз көне чәчәк ата да, үзенең ачык кызыл, сары, алсу һәм башка төрле төстәге чәчәкләре белән безне сөендерә. Шәп. Лалә чәчәкләре төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә үзәктәге чәчәкнең уң ягына түгәрәк сәркәшекләре булган нәзик аяклы тагын бер чәчәк яса. Аның астына тамчылар ясыйбыз. Алар безнең лаләләрнең яфраклары була. Ел әйләнәсендә лалә чәчәгенең сурәте безнең киемнәребезне, яулыклар, түбәтәйләрне, өйләр һәм мәчетләребезне бизәп тора. Лалә чәчәге татарларның тормышларын бизи. Хәзер бу кагаз битен бизәп тора. Лалә иң матур чәчәк. Хәзер буш калган урынга тагын бер чәчәк ясыйбыз. Монсы зур, тик башкалары кебек үк матур булачак. Менә кара, бигрәк җиңел ясала. Чәчәк берсендә дулкынлы һәм кәкре сызыклар яса, матур булып чыга. Тамчылар һәм яфраклар турында да онытма. Тагын беренче сызык ясыйбыз да, һәм безнең бизәгебез әзер булачак. Татар бизәгендә тамчылар гына түгел, түгәрәкләр дә бар. Аларны ясауы бик җиңел. Минем артымнан гына кабатларга кирәк. Тагын нишләргә кирәк? Дөрес, төсле карандашлар белән буярга. Иң башта кызыл карандашны алып, киң чәчәк таҗларын буяп чыгыйк. Аннары чәчәкне сары белән буйык. Шәп. Искиткеч чыга. Минем яраткан яшел төсем турында да онытма. Яшеллексез чәчәк булмый бит. Карандашларны бутап, башка төс белән буяп куйсаң, ни була? Шулай ясауны дәвам ит, чөнки син үз бизәгеңнең төсләрен үзең сайлыйсың. Син беләсеңме? Республикабыз гербында яңарыш символы булган лалә чәчәге ясалган. Менә бит. Бик матур килеп чыга. Бизәгебезнең күп мөлешен буяп чыгалдык. Мин сиңа бер сыр шишим әле. Безнең лалә чәчәкләребез түбәтәйдәге шикелле үк матур килеп чыксын өчен барлы детальләрне бер үк төсле карандашлар белән буя. Менә минем рәсемдәге кебек. Бик яхшы. Сәркәшекләрне сары төс белән буясаң яхшырак. Шулай иткәндә чәчәкләребез чын кебек килеп чыга. Синең дустым сары карандашың бармы? Ә? Шәп. Булгач, шуның белән яса ярыймы? Кызыл белән мин бизәгебездәге иң зур чәчәкне буяп алам. Син бу төснең бәйрәм төсе икәнен белә идеңме? Әйе, кызыл төсле киемнәрне элек бәйрәм көннәрендә генә кигәннәр. Тагын ул утны хәтерләтә. Шундый ук якты һәм матур. Безнең зур бәйрәм чәчәге тирәсендәге элементлар зәңгәр һәм яшел төсләргә буялачак. Кызык төсләр. Лаләнең дулкынлы бизәгенә бераз яшел төс кушабыз. Башка өлешләрен сары белән буяп чыгабыз. Шулай итеп рәсем синең бүлмәңне бизәп торырга әзер. Афәрин! Очрашканга кадәр!